Аш-су бүлмәсендә гадәттә нишлиләр? Дөрес, аш пешерәләр. Ләкин тәмле көрәш тапшыруында пешерү белән бер рәттән ярыш, узыш, кызыклы әңгәмә һәм хәтта фокуслар да күрергә мөмкин. Алдагы тапшыруыбыз кунаклары Лилия Гимагинова белән Илназ Гарипов пешерү осталыклары һәм фокуслары белән шок каттырачак. Шимбә көндезге 11-дә TMTV каналында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.